Кайнанай күп еллар элек әйткән иде, безнең бик Сабиров Рауф абыегыз алдында бурычлыбыз барыбыз да, шундый ачлык җилларда аның аркасында исән калдык дип, аның исемен күтәреп чыгарыгыз дип. Нурия Батырбаева Рауф Сабировның туганы булып чыга. Ул әлеге китапны язучыларның берсе. 4 елга якын әлеге хезмәт буенча эшләргә туры килә, чөнки бар мәгълүматлар да яшерен. Рауф абый турында бер кайчан бер кайда да бер нәрсә дә басылмаган дип әйтсәм дә була, чөнки репрессияга эләккән Султан Галиевичны буенча хөкем ителгән, туганнары да ул нидән куркканнар инде, язмаганнар, сөйләмәгәннәр, үзара очрашканда да сөйләшмәгәннәр ул темага. Рауф Сабиров 1921 елдан 24 елга кадәр ТССР белән идарә иткән шәхес. Аның җитәкчелек чоры 4 ел гына дәвам итсә дә, республика өчен иң авыр елларга туры килә. Беренче чиратта ачлык вакыты. 4 ел гына идарә итә алган дип әйткәндә, монда гына түгел, 4 ел идарә иткән дип әйтергә кирәк. Ни өчен дигәндә, менә Бик Ватан сугышына кадәрге безнең шушы Рәүф Сабиров урынындагы кешеләр арасында иң узак эшләгән кеше именно менә Сабиров Рәүф Ахмедович. Төп эше ул ачлыктан интегүчләргә ярдәм үзәк комиссиясе рәисе булып тора. Һәм ул гына түгел, 23 елда менә бу ачлык бетерелгәннән соң аны шушы ачлык сәбәпләрен бетерү комиссиясе итеп тә сайлап куялар. Ягъни менә шушы ике комиссияны да башында ул тора. Без менә 91 елда шатланып суверенитет дип әйтәбез. Реаль суверенитет безнең булган 20 елларда. Анда без гарәп хәрефе белән чынлапта милли кадрларны күтәргән коренизация дигән сүз. Анда махсус Украинада булган, Татарстанда булган. Ләкин аңа карамастан да дәүләтнең ничектер ерактан серле бер политикасы, сәяси булган халыкларымында әзәйтү өчен шул менә ачлык ул бер яктан чынлап та бүген әйттеләр, авырлык инде ул табигать сәбәбе, ләкин анда субъективный фактор да булган. Тагын бер сәхифә нәкъ Сабиров чорында татар теленең статусын күтәрү башлана. Тел мәсьәләсе Сабиров өчен, Рауф өчен иң беренче урыннарның берсендә. Һәм ул беренчеләрдән булып үзенең Мамадыш иязендә шушы телне нигездә бердән-бер дәүләт теленә әверелде. Бердән-бер аралашу теле, язма теле һәм документлар теле итеп. Бу мисал республика өчен мисал тудырган кеше. Әлбәттә, аның көрәшләшәре шул Кашаф Мөхтаров. Алар бергәләшеп менә шушы тел турындагы законнарны кабул итәләр. Һәм әгәр дә шул рәвештәге эш дәвам иткән булса, бүгенге рәвештәге авырлыклар җиңелрәк булыр иде бүгенге көндә. Республиканың үз телен бердән-бер теле иттерү өчен көрәштә башлана. Һәм исемлек төзелә башлый. Нинди чиновниклар татар телен белергә тиеш. Исемлек төзелә башлый. Ләкин төзелеп бетә алмый, чөнки аңа шушы өлкә комитет һәм гомумән партия эшмәкәрләре каршы килеп бу эш туктала. Рауф Сабиров Султан Галиевны яклап чыккан кеше. Татарстан белән идарә иткән елны 1923 елда Султан Галиевның кулга алынуын тәнкыйтьләп чыгучыларның берсе була. Соңрак Мәскәү тарафыннан болытлар куера башлый. Аны милләтчелектә гаеплиләр, аннары партиядан чыгаралар һәм 30 еллар репрессиясы. 37дә ул атып үтерелә. Султан Галиев ул Татарстанга ирек дауларга теләгән. Ягъни автономия генә түгел, аны союздаш республика итәргә һәм бу вакытта үзенә көрәштәшләр шул Кашаф Мөхтаров, Рәүф Сабиров, Мәхмүд Будайли һәм башкаларны алган. Сталин каршында да Сабиров аны яклап чыгыш ясый. Репрессия ул шундый нәрсә, аның артыннан да Султан Галиев шикелле күзәтчелек оештыралар. Күзәтчелек киткәннән соң инде аның яшь вакытта озанчы малайы булуын, ягъни мулла нәселеннән булуы күтәрелә. Милләтчелекне яклап, аның Япония һәм Германия шпионы булу дигән сүз. Бу чынлыкта инде ялган була, бу дөрес бер нәрсә түгел. Мин моны документлар ярдәмендә китапта фаш итеп күрсәттем инде. Рауф абыйны барып тапкач, теге күмелгән урыны юк, анда бит братская могила, ничек итеп аның истәлеген дип уйлаштык тагын, әнинең сүзе искә төшереп, абыйның бераз исемен күтәрә алсак, безнең максат шундый иде инде.
Сталин үлгәч, аның шәхес культы фаш ителә. 1957 елда Рәүф Сабиров аклана. Халыкка кайтарылган исем китабы Сабировның шәхесен ачу, аның фаҗигале тормышын күрсәтү һәм татар дәүләтчелеге өчен көрәш юлларын барлауда башлангыч кына. Бу турыда алга таба башка хезмәтләр дә язарга теләк белдерделәр. Ойза Шаймарданов, Татарлар, Казан.